Мин яратам сине тормыш, бик катлаулы булсаң да. Мин барасы юлларыма каршылыклар куйсаң да. Мәхәббәт һәм яшьлек белән мин бәялим гомерне. Ходай биргән гомерләрдә югалтмыйк без кадерне. Булган вакыт кебек синсез үткән һәрберен искелеп сине көтеп сине уйлап үтә бит минем һәрбер көнем бөтен дөньялар яктыра бөтен дөньялар җылына күңелемә шатлык тула бары тик сине кайткач бөтен дөньялар яктыра бөтен дөньялар җылына күңелемә шатлык тула бары тик сине кайткач Коя куярга да белми йөрим мин хәтта үземне этеп үткәрер идем мин синсез үткән һәрбер көнемне бөтен дөньялар яктыра бөтен дөньялар җылына күңелемә шатлык тула бары тик сине кайткач бөтен дөньялар яктыра бөтен дөньялар җылына күңелемә шатлык тула бары тик сине кайткач Син югында дөньялар буш кызыгы юк кебек бернине сине һәр чак үз янымда күрәсем килә шугыл мине диңгездә тубыктан кебек уттан да курыкмам кебек минең матур минең кешеле бары тик сине кайткач диңгездә тубыктан кебек уттан да курыкмам кебек минең матур минең кешеле бары тик сине кайткач минең матур минең кешеле бары тик сине кайткач Лейсан Гимаева.